Eğin şeflere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Eğin şeflere, tatar yaşlara, alga barabız, birge biz buldurabız. Туктагыз. 15 меңнән артык бала үтә һәр елны. Сезнең ашыйсыз кимиме? Аларның барысын да бер оешма туплап тора, ул Давай. Сәлам дуслар, 10 ноябрь бөтен дөнья яшьләр көне. Шул уңайдан без Татарстан Республикасының иң зур яшьләр оешмаларының активистларын безнең студиябызда җыйдык. Бу яшьләр тукталышы. Киттек! Димәк, дуслар, безнең бүген инде яшьләр көне, яшьләр булгач, аларны, ягъни яшьләр сезнең оешмагызда нинди роль уйный? Шуны сөйләп китегез әле. Әлбәттә, сәләт хәрәкәте яшьләрсез була алмый. Без үзебезнең тарихыбызга килсәк, сәләт иң башта кечкенә генә 60 балалык аланнан башланган. Һәм менә хәзер 25, быелны инде 26 еллык тарихы эчендә, аның аша 15 меңнән артык бала үтә һәр елны. 26 ел, димәк, сез ничәнче елны барлыкка килгән булып чыгасыз? Димәк, без үзебезнең тарихыбызны 1994 елдан ук инде алып барабыз. Бу бик зур дата инде минемчә. Безнең арабызда, ялгышмасам, иң яшь организация ул җиңүчеләр волонтеры, шулай бит? Әйе, безгә 4 ел гына тулды. Мин җиңү волонтерларны тәкъдим итәм. Без бөтен Россиядә бар. Һәм Татарстанда безнең руководитель Азат Альбертович, Татарстанда 2000 артык кеше Оешмада? Әйе, организацияга 28 октябрьдә 4 ел тулды. Туктагыз. Без бит 2015 елның 29 октябрендә барлыкка килдек. Мин Эрдушаны Россия мәктәбе укучыларының иҗтимагый оешма хәрәкәтенә тәкъдим итәм. Безнең оешма Россия Федерациясе президенты Владимир Владимирович Путин указы нигезендә оеша. Бүген Татарстанның 710 мәктәбе безнең хәрәкәтенә үстерә. Без инде оешмалар белән танышып та киттек, ләкин аларның барысын да бер оешма туплап тора, ул Балалар оешмаларының советы. Аның турында да сөйләп китегез. Балалар оешмаларының советы ул Татарстанның иң зур балалар өчен булган оешма. Ул барлык оешмаларны, барлык районнарның активистларын бер советта җыя. Төрле кораллар, хәрби техника, кызлар гадәттә аларны яхшы белеп бетерми. Менә хәбәрчебез Наилә моны төзәтергә булган һәм күптән түгел ул контракт буенча хезмәт итүчеләр янында кунакта булып кайтты. Сәлам, дуслар! Яшьләр тукталышы бик матур чарада. Инде икән сез инде аңладыгыз, ул хезмәткә багышланган. Тулырак алдан күрсәтермен. Все, рәхмәт. Казанда Россия Федерациясы кораллы көчләрендә контракт буенча хәрби хезмәт синең сайлау акциясы узды. Цель, вернее, этой акции — популяризировать вооруженные силы, рассказать немножко о том, чем они сегодня живут, а граждан, которые заинтересуются именно вопросом поступления на военную службу по контракту, на мобильном комплексе отбора предоставляется вся необходимая информация. Акция кунаклары Россия Федерациясы кораллы көчләренең эшчәнлеге, аларның тарихы, контракт буенча хәрби хезмәт узу шартлары белән якыннанрак таныштылар. Шулай ук заманча корал һәм хәрби техника үрнәкләрен, хәрби хезмәткәрләрнең экипировкаларын күрделәр. Егетләр, сәлам. Сезнең менә монда төрле киемнәр хезмәттә торган. Аңлатып бирегез әле, менә бу бик күп киемнәр нәрсәгә, кашан кияргә, кемгә? Киемнәр, берцы, шалвар кыскы, куртка кыскы, жилет. Монсы уже көзге кием, демисезонная форма. Монсы яңгырлы вакытта киятергән костюм. Ветр влагозащитный костюм дип атала. Булары уже җәйге киемнәр. Димәк, бу әйберләрне кигәч, сезгә бүген җылы инде. Шундый салкын көндә. Миңа да берәр нинди атрибут бармы, киеп карыйм әле? О, мин. Бу кемнеке, генералныкымы, кемнеке? Бу капитан, димәк. Дуслар.
Ничек миңа килешәме? Миңа килешә диләр. Димәк, мине армия аласың, дейме? Все, без дә хезмәттәбез. Бу нинди хәрби караулар? То есть это у нас является современным оружием, которое принято на вооружение в 1995 году и используется по сей день. Пулемет называется ПКП, или иными словами пулемет Калашников пехотный, или еще у нас он называется печенек. Что еще могу о нем сказать? Конечно же, является современным оружием, которое используется по сей день в вооруженных конфликтах. Например, у нас в Сирии вооруженный конфликт, и наши бойцы используют данное оружие. Также может... Нәрсә ничек моны? Мин берәр ничек аның белән атып ала аламмы? Әйдәгез күрсәтегез. Так, хәзер мин менә атамыймы? Так, карагыз, мин атам, кызлар аталар. Әллә инде тавышлар чыкты, куркыныч. Ярар, кызлар өчен, бай бер түгел, малайлар өчен. Хәрби хезмәт турында егетләр балачактан ук уйлый башлый икән. Я учился в Садозадой школе, в юной армии. Мы сдавали присягу для того, чтобы поступить в эту организацию. Нас проверяли, нужна дисциплина, хорошая учеба. Я люблю военную математику. Вот и захотелось мне узнать, какие есть организации детские по военному. И узнал, что в моей школе есть юнармия. Записался и начал ходить. Мне это очень понравилось. И в дальнейшем хочу стать танкистом, пойти на танковое училище. Егетләр, сезнең менә төрле экипировкалар, әйме? Синеке ак, синеке яшел, синеке ике төсе бар. Нәрсә белән аерылып тора? Нишләп шундый кирәк ул? У меня зимний костюм снайпера, предназначенный для укрытия на снежной местности. Синеке? Комплект боевого снаряжения «Ратник» в зимнем маскалате предназначен для пехоты и для решения задач в зимнюю погоду. Синеке? Костюм снайпера маскалат Леша предназначен для маскировки в летнее время года. 21 гасырда һәр кеше кайда һәм ничек аңа хезмәт итәргә үзе сайлый ала. Һәм бу бик шәп. Сезнең проектларга ничек кушылырга мөмкин? Если тебе 8 лет, ты зарегистрировался на сайте РДШ РФ и заполнил свой профиль, то смело можешь присоединяться к нашим проектам. Проектларга килгәндә инде ниндиләрне атап китә аласыз? Самые масштабные наши всероссийские проекты – это Лига ораторов, РДШ «Территория самоуправления». «Я тебя люблю, Россия», «Дети» и «Сила РДШ». «Сила РДШ» ул спорт белән бәйле түгелме? Да, это проект, направленный на то, чтобы дети показали свои спортивные возможности. Ого, РДШның үз проекты булса спортка багышланган, безнең үз рубрикабыз бар. Рәзилгә сүз бирик. Сәлем кадерле дуслар, сезнең белән спорт тикшерүләре рубрикасы. Спорт һәм бию үзара бик бәйләнгән. Икесе дә бездән көч һәм рух таләп итә. Әмма бүген без спортны әз генә читкә куеп торырга мәҗбүр. Нигә дип сорасагыз, хәзер аңлатып китермен. Казан берничә көнгә спорт башкаласы исемен онытып, заманча бию үзәгенә әйләнде. Чөнки 5 һәм 6 ноябрь көннәрендә Казанда 3 заманча хореография фестивале узды. Аның кысаларында хореографиянең төрле юнәлешләре буенча остаханәләр узды. Партнерин, контемпорари, пластик импровизация һәм башкалар. Без эләккән очрашуны алтын битлек премиясе лауреаты Марсель Нуриев үзенең тормыш иптәше Мария белән уздырды. Сезнең белән биюче аякка басып торса нишләргә? Если это случилось один раз, во время концерта надо подождать, когда номер закончится, и потом выяснить причину вот этого недоразумения. Если это продолжается многократно, то надо вообще пересмотреть все отношения. Если это не задано хореографией, и это какая-то такая... Это говорит о том, что что-то в технике не так. Что, по идее, во время репетиции мы точно знаем, куда попадают наши конечности. Или значит, мы не владельцы своего тела. Катнашучылар гади теорияны тыңлап утырмадылар. Марсель гомумән берничә киңәш биреп, шундук катнашучыларга төрле хәрәкәт эшләргә кушты. Мин түзә алмадым һәм шулай ук катнашучылар төркемнәренә кереп, партнерик нәрсә икәнен үземдә сынап карадым.
I'm in love with your body. I'm in love with your body. Партнерингта бик еш поддержка элементлары бар. Партнерга жеңелрәк булсын өчен сез диетага утырыр идегезме? История в том, что в партеринге часто используются методики из контактной импровизации, которые направлены как раз-таки на то, чтобы человек мог принимать вес любого партнера, даже самого большого. То есть, например, у меня был опыт в танце с людьми под 80 килограмм, и, в принципе, все было в порядке. То есть ты просто распределяешь вес, поэтому нет, не похудела бы. Партнеринг поддержкаларда нигезләнгән техника. Ике кеше әйләнә тигәндә ничектер хәрәкәтләнәләр һәм шул ук вакытта үзара тән бәйләнешен югалтмыйлар. Миңа тагын пары җитмәгән. Ильяс, Илманда, Ильяс игенисенә. Илманда, мисне барыбер. Остахана азагында катнашучылар үзара төркемнәргә бүленеп, үзләренең дәрестә алган нәтиҗәләрен остазларга һәм башка катнашучыларга күрсәттеләр. Тикшерү азагында менә нәрсә әйтәсем килә. Мондый биюгә килгәндә яхшы кәефне һәм партнерны онытмагыз. Әйеме, Ильяс? Пока. Дуслар, сез безнең республикабызны яшьләр сәясәте өчен бик күп көч түгәсез, бик күп эшлисез, арып киткән вакытларыгыз да булгандыр. Әйе, әлбәттә. Мин беләсезме, арып киткәч ашарга бик яратам. Сезнең ашыйсыгыз килмиме? Килә. Әйдәгез, алайса Алаталия, син дә ашарга бар дигәнең бугай. Әйдә сиңа сүз бирик әле. Зөлфия, хәзер. Сәлам, сезнең белән татарча уикенд сәхифәсе һәм мин Талия. Ышандырып әйтә алам, минем белән сез тиз арада рәхәтләнеп ял итәргә өйрәнерсез. Дуслар, уйладым да сәхифәбезнең шикләрен киңәйтергә кирәк дигән нәтиҗәгә килдем. Минемчә, чит илләргә дә чыгарга вакыт җитте. Ярар инде, күзләреңне шарландырма алай. Бу Ильяс белән рәхәтләнеп хыялланырга да булмый. Ярар, синеңчә булсын. Бу атнаны чит илләргә чыга алмасак та, мин сезне кызыклы һәм тәмле сәяхәткә чакырам. Хәзерге заманда мондый мөмкинлектән һәрберебез дә файдалана ала. Менә без дә бүген остаханәгә мастер-класс алырга килдек. Остахана алдыннан әлбәттә гигиена турында онытырга ярамый. Әйбәтләп кулларыбызны юабыз. Кулларны юдык, инструктажны үттек, димәк, эшкә тотынырга вакыт. Бүгенге тәмле сәяхәтебез Франция һәм Италиядә узачак. Башта круассаннарга алыныйк. Беренче карашка бернинди дә авырлык юк кебек. Камыр аласың, иченә шоколад төрәсең. Юк икән шул дуслар. Һәр әйбернең үз нечкәлеге бар. Һәм бүгенге остаханәдә нәкъ шуның турында сөйләделәр. Мондай тәҗрибәле шеф-повар күрсәтү астында теләгән һәркем кап-кадый аш-судан башлап ресторан фуаграларына кадәр пешерергә өйрәнә ала. Наша студия рассчитана на то, что гости, приходящие к нам, учатся как готовить так мясо, рыбу, овощи, фрукты, даже и классическое нарезку. И ориентируемся в основном будь то на праздники, какие-либо могут быть даже и 14 февраля, 8 марта, или просто будь то девичник, день рождения или какой-нибудь корпоратив. Гости приходят, отдыхают в свободном формате, это не нужно готовить именно определенно на стол что-то им. Они сами готовят, каждый себе, в то же время гость увлечен, в то же время гость сыт, ну и в то же время может спокойно отдохнуть. Ярар инде, ярар, корап кына утырмагыз. Әйдәгез, сезне дә паста пешерергә өйрәтәбез. Паста өчен әзерләнгән камырны махсус җайламада җәябез һәм шунда ук аны тыкмачларга кисәбез. Бу ризыкны әзерләгәндә дусларыгызны чакырыгыз, юкса километрлы тыкмачларыгызның качуы ихтимал. Хәзер кайнаган суга зәйтүн мае, тыз һәм әзер камыр кисәкләрен салабыз да 2 минут чамасы кайнатабыз. Тыкмачлар аль денте, ягъни бераз пешеп бетмәгән килеш калырга тиеш. Чөнки киләсе этапларда да термообработка бар. Хәзер тавык кисәкләрен табага салып 2 минут кыздырырга кирәк. Файдалы лайфхак: май чәчрәмәсен өчен табага тыз сибергә мөмкин. Ә инде бу киңәштә булышмаса, әтигез һәр вакыт ярдәмгә килер. Помидор, яшел тәмләткечләр, куылган пармезан һәм телеңне йотарлык ризыгыбыз әзер. Тәмле булсын. Чао, мерси, s'il vous plaît.
Минемчә, бүгенге стахана шин сәяхәттән бер дә ким булмады. Рәхәтләнеп күңел ачтык, яңа мәгълүмат тупладык һәм тәмләп ашадык. Димәк, Татарча уикенд рубрикасы тагын бер гаҗәеп ял урыны тәкъдим итте. Киләсе атнада очрашырбыз. Безнең иң зур проектыбыз ул яшьләр гражданнарның форумы. Ул бер тапкыр 2 елга үтә бар республикада. Ләкин һәр ел без командабыз белән һәр районга чыгып, шул форумны үткәрәбез. Ул форумда балалар үзләренең проектлары белән таныштыралар һәм ул проектларны инде республика күләменә чыгаралар. Быел бу проект инде бөтен республика буенча без 45 районны узып чыгачакбыз һәм барлык балалар белән танышачакбыз. Без инде 3 районны уздык, безнең тагын 42 район калды. Әзгә калган икән. Димәк, сезне инде сәяхәтчеләр дип атасак була. Әйе, әлбәттә. Белгәнемчә, безнең оешмалар арасында Татарстан буенча гына түгел, чит илләр буенча да сәяхәт итүче оешма бар. Әйе, бу чыннан да сәләт. Безнең хәрәкәтебез Россия күләм түгел, бөтен дөньяда да бар. Мәсәлән, ул Сәләт Монреаль проекты, Сәләт Prague School, элегрәк ул Болгариядә булган аланнар. Җәй эчендә без 6 форум уздырабыз һәм хәзерге вакытта узган проектларга килсәк, ул Әйдаманнар мәктәбе, Әйдаманнар ярышы, безнеңчә Әйдаман ул вожатый. Һәм бу көнгә актуаль булган ул Рөстәм Бикмуллин исемендәге Бикафест фестивале. Ул үзенә 6 төрле номинация кертә. 4-се аның музыка белән бәйле һәм 2-се шигърият белән. Аның катнашучылары 12-22 яшьлек кешеләр, активистлар. Бу конкурсның үзенчәлеге син менә килеп анда шигырь сөйләп җырлап кына китмисең. Бу шундый бик зур программа һәм ул үзенә бик кызыклы мастер-класслар үз иченә ала. Һәм шундый тагын бер үзенчәлек, ул син жюри әгъзалары белән, казыйлар белән аралаша аласың, алардан шундый киңәшләр ала аласың, фидбэк ала аласың. Казыйларга килгәндә бу бераз сер булып калсын, әмма аларны тиздән сәләтнең социаль челтәрләрендә белеп булыр. Конкурс безнең 7-8 декабрьдә үтәчәк. 7-се ул сайлап алу этабы һәм 8-се инде фестиваль. Фестиваль безнең бик кызык форматта үтә, төрле форматларда була безнең үз ведущийларыбыз, алып баручыларыбыз һәм финалга үткән катнашучылар. Димәк, гаризаларны Ясен безнең тамашачыларга карап бит. Димәк, Бикафестка гаризаларны 17 ноябрьгә хәтле Сәләт.biz сайтында биреп була. Катнашыгыз. Димәк, инде музыка турында сүз киткән икән, Илһам Лайф рубрикасына вакыт килеп җитте дигәнсез. Гөлназ Гатинага сүз бирик. Минем дә шундый гитарада уйнап каверлар яздырасым килә. Тик кызганычка каршы уйный белмим шул. Бәлки өйрәнергәдер? Менә монда номер да язылган. Кая шалтыратып карыйм әле. Алло, Альбина, исәнмесез? Сез гитарада уйнарга өйрәтәм дип язып куйгансыз Инстаграмда. Мин сезне күрдем дә, менә минем дә бик тәнүк гитарада уйнарга өйрәнәсем килеп китте. Мине үзегезнең укучыгыз итеп алырсызмы? Ярый, килештек алайса. Аха, очрашканга кадәр. Булды бит бу, димәк, хәзер гитарада уйнарга өйрәнәбез. Әйдәгез, киттек. Альбина, сәлам. Альбина, минем күптән инде гитарада уйнарга өйрәнәсем килә, шуңа күрә мин синең яныңа килдем. Тик иң беренче чиратта бик тә минем синең белән танышасым килә якыннанрак. Чөнки син минем булачак укытучым. Үзең турында күбрәк сөйләп кит әле. Мин үзем Мордовиядан, катнаш гаиләдән, минем әнием рус-украин милләтеннән, әтием татар. Шуңа карамастан, Аллага шөкер, татарча җырлыйм, татарча сөйләшәм. Балаларны татарча җырларга өйрәтәм, гитарада уйныйбыз без рәхәтләнеп. 18 яшымда мин Гөлназ Казанга киләм. Аңа кадәр инде мин училище, сәнгать училищесын тәмамладым, Саранский шәһәрендә кызыл дипломга тәмамладым. Һәм инде татар педагогик гуманитар университетына укырга керәм. Миңгелабынан вокал мәктәбенә. Әле дә бит сине яратам. Тәүге күргәндәге шикелле, җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле.
Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Жанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синең тутарга җырын бик әйбәт белән, бу миңа калса күпләргә таныштыр. Шушы җырың ничек туды синең, аның тарихы турында сөйләп кит әле. Гөлнас, ул инде действительно автобиографический җыр килеп чыкты. 18 яшымда мин бит инде тулайтыракта яшәдем, общежитиедә, анда бит инде шундый строчкалары да бар. И без инде бөтенебез җыелыштык фойеда, анда инде Рөстәм таныша башладык. Мин Рөстәм, мин Мөслимнән, ә мин Гөлнур, мин Чистайдан. Миңа чират җиткәч, Альбина, син кайдан? Мин әйтәм, мин Мордовиядан. Миңа инде, мин бит инде теге славянский внешность дип әйтүем инде. Миңа инде, ой, син бөтенләй татарга ошамагансың диләр. Миңа шундый үпкәләдем, шундый ачу килде. Син кемсең ди миңа әйтә. Әле бит инде акцент та бар инде. Шунда татарча-русча сөйләшәм дип инде, булар инде әллә чуваш бу, әллә кемдер дип уйлаганнардыр. Минем шундый горурланып әйтәсем килде, мин татар, минем я тутарка дип килеп чыкты. Ну, булар инде көлә башладылар. Хәзер инде 13 ел үтте, 2 ел элек мин туган көнемә үземә шундый бүләк ясадым. Мин аны 5 минут эчендә яздым ул җырны. Я тутарка, не татарка, не мешарка, не еврейка, не черкешка, не мордовка, не чувашка, я тутарка, я тутарка. Үзеңнең Казанга яшәргә килүеңә үкенмисеңме? Юк. Юк, үкенмим. Бер үкенмим. Минем инде еш кына кайтам, Саранскийга да, анда инде бик күп артистның концертларын оештырдым. Мин якташларымны онытмыйм, мин аларны яратам, хөрмәт итәм. Но кайтасы килми бердә. Мине Казан, мине татарлар, мондагы татарлар кабул итте. Яратты. Миңа Татарстан бөтен әйберне бирде дип әйтәм. Иҗат буенча да, тормыш буенча да, Аллага шөкер генә дип әйтәм. Всего, чего я достигла, русча әйткәндә, всего я достигла здесь. Ә барлыгы ничә гитараң бар? 4 гитара бар. Берсе классический, икенчесе акустический, укулеле, һәм инде шундый ук менә розовый төстә гитарам бар. Мин аны бик яратам. Менә минем инде бик түземсезләнеп көтәм безнең дәрес башлануын. Син миңа бик шундый тиз арада өйрәтә аласыңмы гитарага? Өйрәтә алам. Әйдә, безнең беренче эксперимент булсын. Хәзер инде мин сиңа шестиструнный гитара күрсәтәчәкмен. Бу инде корпус, гриф, головка грифа, колки настраивать гитару, розетка, верхняя дека, нижняя дека, обечай. Ул инде беренче дәрес. Гитара самый распространенный музыкальный инструмент. Менә фортепианоны бит үзең белән алып булмый, ә гитараны походка да алып була, бөтен җиргә да алып була. Мин инде юккадан утырам, мин инде уйнаганда менә аякны менә булай кыйм. Син инде чалбардан булгач, безнең подставка юк. Менә 6 струна. Так. Это у нас басовые струны. 4-нче, 5-нче, 6-нче. А тут для каждой струны свой палец. Молодец, әфәндим. Укулеледа уйнап карыйсыңмы соң, Гөлнас? Анда да шундый ук системамы? Юк, анда башкача строй, гавайская гитара, укулеле дип атала. Так. Бәләкәй генә. Әйдә, шундый матур җыр белән башланган очрашуыбызны җыр белән тәмамлыйк алайса синең белән. Әйдә, Гөлнас, туган якны җырлыйбызмы? Әйдә, туган якны җырлыйк. Туган якка ютып талман, туган як, иң гүзәл газиз якка, туган як, җир җиләкләре пешкән чак, туган як, ашыгам каенлыкка, туган як, талпына күңел, талпына ашкына, ярсуына түзгенә. Җирек пешкән, тиз үрелеп өзгенә. Кайлыкта җирек пешкән, тиз үрелеп өзгенә. Бездә бүген кунакта үзе автор башкаручы Альбина Кармышева иде. Ә сез дә гитарада уйнарга я булмаса җырларга өйрәнәсегез килсә, аның янына бер курыкмыйча килә аласыз. Киләсе очрашканга кадәр.
Сәләтнең төп символларының берсе ул самрух. Әйдәгез шул самрух кошының көчен, дәртен алып, яндырып, яшьләр сәясәтен алга алып барыйк. Бәйрәм белән сезне. Без исәп килүче буын Россиянең нигезе безнең алдыбызда зур үрләр. Яшьләр көне белән сезне. Дуслар, сезне бөтен дөнья яшьләр көне белән котлыйм. Проектларыгыз чынга ашсын, тизрәк үзегезнең оешмагызны табып, шунда эшегезне башлап җибәрегез. Ә балалар оешмаларының советы сезне көтеп кала. Бәйрәм белән. Бие дустым, туктама, туктама бердә. Тавышыңны ишетеп күршеләр менсә дә,